шуроп, тозлы су, ягъни хатта менә беләсезме, менә шушы Исфарадан мине йомга көнне алып барды бер таджик малай машинасы белән, шунда юл буенда торган егетләр мал бакканмы, нәрсә шуларга 1,5 литр су, теге бутылкалар, шишалар ташлап китәдер садака итеп аларга. Хатта сусыз зар какшап торалар, шулай тилмереп алар. Ә менә бу шуропта шахта булган 10,000 кеше эшләгән, әбиләргә кергән татар әбисе анда инде ире кыргыз вафат булган, бер малай вафат булган, бер малай калган, анда да эшсез йөри. Инде бу татар әбиләре безне нәрсә ди чакырганнар идеме, ашка ди бер каядыр, анда ашка чакырсалар да беләсезме, бездә бит чәй дип. Алар кызганычка каршы чәйне менә бездә Бишбармактан соң мәсәлән чәй эчәргә яраталар, анда бик чәйне күп тә эчеп булмый. Менә мәсәлән мин аларда шул булганда, алар термостан 1-2 стаканмы, савытмы шул теге каса чәй бирделәр дә, башка мин дә уңайсызландым сорарга, бик теләмәдем дә инде. Алар сусыз, чәйсез утыралар, тилмереп, бер вакытта хатта шаяртып чыгарганнар, кайсы илдә, кайсы шәһәрдә көненә 2 бәйрәм була ди. Безне Шуроп шәһәрендә чөнки ди иртә белән ди 1 сәгатькә ди ут бирәләр ди, кичкә ди 1 сәгать ут бирәләр ди. Менә шулай үзләр шаяртып сөйлиләр. Хәзер үзгәргән дип ышанам инде. Бу бит чөнки 8нче елны булды хәл. Шунда инде 2 сәгать ни барысы. Ул вакытта шул ут энергия ягъни булмыйдыр. Кыш көнне хатта менә мин анда бару алдыннан 2 ел элек шундый хәлләр булды. Кыш көнне суык булды кышлары. Мин соңыннан килгәндә сөйләгәннәр, хатта теге балалар бакчасындамы, картлар йортындамы, теге онытып торам, гел шул теге тәбәнәк кенә өстәл бар, беләсез бит, шуны аны сәкегә утыралар да, шул тәбәнәк өстәл, шуны ябып куялар да, шунда астына шәм куеп, аякларын йылтып утыралар иде. Төрле авырлык кичергәннәр инде алар шунда кыш көнне. Хатта күбесен сөйләсәм, бер татар телен белгән арасында булып чыкса, әйтсә, менә безне хурлаганнар икән дип, ул вакытта әле актуалия, хәзер бәлки актуаль түгел ул. Ул вакытта шундый бер мизгил булды инде ул. Менә ул әйтәсем килә, сугыш вакытындагы Ленинград кебек шундый бер хәлләр булган, тик аермасы булган инде. Анда инде пушкалар атып тормаган инде, шунсы гына аермасы. Бүтән нәрсә инде, ризыкта инде ризык булган инде, ансы да аермасы бар. Менә салкын булган, отопление эшләмәгән, батареялар шартлаган, бик авыр хәлдә яшәгәннәр. Менә шушында татарлар инде, алар әйттем, Шахтер шәһәре 10,000 халык булган, бик йортлары, планировкасы бик матур, миңа ошады. Әмма үйләре матур булса, хатта кухнядан менә 1 бүлмәле фатирны караган идем мин. 2 бүлмәле, анда мәсәлән балкон беренче каттан да, беренче кат булдымы, белмим, кызганычка каршы исемдә юк ул. Кухнядан да чыга балконга ишек. Менә бу гостиный дип атыйлар бит. Шул гостиный бүлмәсеннән дә ишек чыга балконга. Шулай бик яхшы планировкалары. Урамнары пухта диләрме инде, шул чиста, саф. Инде хәзер эш юк, анда шул шахта ябылган. Анда кемдер бара ди шахта, ни алырга шахтадан ди күмер ди, әмма ул ди бер фаҗига нидә ләгә ди, анда ди шахта ишелсә ди, кеше шунда кала ди, шулай күмерне алып ди, кайсы вакытта өйне йылтырга күмер җыеп, капчык белән җыеп алып кайталар ди. Шушы менә Шуроп шәһәрендә. Мин инде Исфарафшанда булдым анда, мине туган кебек, якын туган кебек кабул иттеләр инде. Миндә хатта анда фотолар күп минем социаль челтәрләрендә, сыйныфташлар, ягъни одноклассники социаль челтәрләрендә. Һәм анда инде видеоларда бар, ничек мин шулар белән
Алар мине кунак иттеләр. Бик кунакчыл безнең татар халкы, бик ачык шунда. Тырышлыгын әйтеп үтеп киттем инде мин. Тагы нәрсә әйтәсе килә. Ну, алар инде кайталар. Мин менә булганда да шул теге генконсул белән очрашкан идем мин. Рәсәй Федерациясенең генконсулы Таҗикистанда, Исфара Хуҗанда, хатта 50 минут сөйләшеп утырдык. Анда бик зур чират урамда көтеп торадыр менә. Алар бер вакыт, бер мизгел Рәсәй хөкүмәте аларга акчалата ярдәм итеп торган. Рәсәйдән чыккан элек гражданларга, адәмнәргә, инде бу мизгел алар гражданлык сорап шул килеп торганнар чиратка. Шуны әйтәсем килә. Менә икән Истаравшан. Мин аны кайда ул Истаравшан. Ул Ура түбе дип элек аталган. Ура түбе дип. Алар менә акчасы алай күп булмаса да, авырлыкта яшәсә дә, шуны карамастан бурынгы биналар кебек, урысча әйтмешли, стилизованный шундый арка дип, аркалар шулар төзиләр. Мин аптырадым, хатта ничек менә безнең шәһәребезгә 2000 дип, нәрсәме дип шул язып куйганнар. Оныттым инде ничә, анда мин хатта фотоларда бар инде. Шулай менә ни. Тагы кайсы менә Чкаловта тордым мәсәлән. Чкалов шәһәрендә кундым, татарлар анда Сабантуйда Равил абыймы скрипкада уйный торган музыкаль укытучы мәктәптә. Мин анарга түбәтәй бүләк иткәнем. Шунасын алар һәммәсе миңа адресларын язды, телефоннарын язды. Мин аларда һәр кайсында мин отельдә, кунакханада бер яшәмәдем бер төн, 2 атна арасында. Я берсенең гаиләсендә, я бер кешенең гаиләсендә кунып чыгадыр. Хатта менә бу Палас дигән авыл бар. Шунда мине алып килгәннәр мине. Иң беренче татарлар аэропорттан кабул итеп каршы алып, шунда беренче көн тордым. Ул бер татар, шундый тырыш татар. Хатта аның бассейны кешегә дә, үзенә бар бассейн балыкларга. Ул шунда нинди төрле агачлар үстергән, хатта теге Африкада үскән агачларда. Ну, менә шул салкын кышта алар каршылары корып беткән инде, салкын тиеп аларга. Шунда бүтән татар ханым, ирсез инде, беренче баласы, берсе Мәскәүдә, бер кызы, бер малае шунда. Алар инде тырышлыгы, маллар тоталар, иртәнән кичкә хәтле мал арасында кош, теге әллә сарыклары да бармы, тагы нәрсә. Шунасын теге сыр диләр бит, косичка, шуларны ясап ресторанга тапшырып. Менә бу татар миңа сөйлидер вакытында, минде менә шушы ди Кайракумское море дип атыйлар. Шунда сом, кызганычка каршы, искә килми әле шул зур балык. Алар хатта самолет белән очканда ди, үгез кебек шундый зурлар ди. Хатта балыкчының аягыннан тоталар ди. Шунда ди. Шунда мин ди балык тотып алыпмы, сатып алыпмы ди. Аларны ничектер коптить итепме, моторлапмы, ничектер белмим. Инде аэропортка барып Хуҗанка, анда летчиклар белән сөйләшеп ди, шул теге Казангамы, Казандагымы, әллә Мәскәүме, Казандыр бәлки, рестораннарына җибәрәдер инде, шулай акча ясыйдыр, шул миңа сөйлидер ул. Менә татар ул беркайчан да югалмас, чөнки безнең халкыбыз шундый тырышлыгы аркасында данлы бераз. Алар менә яманлап татарны сөйләмидер, сокланып кайсы вакытта сөйлиләдер. Шуны мин әйтәсе килә, ул шатландыра. Андагы безнең йөзебезгә кызыл китермәгән татарлар, шунысы шатландыра инде безне. Алар эчемлеккә бик мавыкмый, алар инде теге алкоголь диләр, бик исе китми. Бик сирәк күрдем юл буенда, мәсәлән, сыра саталар. Анда да язып куйган, бурычка бирмибез дип. Шуны мин күлдерткән, бурычка бирмибез. Аларда килә дә бурычка сорый икән, бир әле зинһар дип, шунысы бар икән. Тагы инде менә сөйләрмен, бәлки фикерләр тулса, теге кыюга бит су тула да, шунасын шун кебек тагы фикерләр белән тула башласам, бәлки дәвам итермен. Хәзер мин җәмәгать чәй эчәргә кирәк миңа. Гафу итегез.
Исән сау торыгыз. Тамам.